Ниндейдер кимәлдә был минең шул һөнәр дә, хобби ла, эшем дә һәм ял итү сыгынагы ла барыһы ла инде. Бүген һәр кешенең дә фотога төшергә мөмкинчелекләре күп, ләкин яхшы кадр өчен елмаю гына етмәй. Фото төшерүнең нескәлектәрен дә белергә кирәк. Һәвәскәр фотограф Илнур Хужахметов фото төшерү буенча кәңәшләр бирәсәк. Студияла фотога төшүнең плюстары бик күп. Актуаль сыгыныктарын каһиргә кирәк шунда күстереп куя алаһың һәм һиңә ничек кирәк шундай күләгәләр килтереп сыгаралар. Фото сәнгатенең үз кагыйдәләре бар. Уларны белү һәм куллану уңышлы кадрдар эшләүдә бик нык булышлык итә. Иң мөһиме яктылык менән дөрт итеп эшләргә, кояшка каршы төшәргә ярамай бит инде. Болытлы көндә фотога төшерһәң, кадрдар күпкә яхшырак килеп сыга, мәсәлән, чөнки күләгәләр биттә тигез генә тарала. Фотограф ул моментты алдан күрә белергә тиеш. Берничә секундтан нимә була һәм алдан уже ракурста карап, алдан күрергә тиеш бит инде. Кеше менән эшләүнең үзенчәлекләре күп. Буның өчен ниндәйдер кимәлдә психолог та булыр кирәк ди Илнур. Мин үзем бик нык аелсам да торгайным һәм ашы фотога төшерү миңа ниндидер кимәлдә асылырга ярдәм итте инде. Кешене асыр өчен иң беренче кеше менән һөйләшергә кирәк. Ул аелсан кеше булырга мөмкин, ул беренче актив кеше булу мөмкин, лирик булырга мөмкин бит инде һәм шуга карап шундай кадрдар эшләргә тырышам инде. Шулай миңа балаларда төшерү охшай, чөнки балалар иң ихлас бит инде, уларның күзләрендә нур уйнап тора. Илнур табигатьте лә төшерергә ярата. Ул туган ягына кайтып, илһамлана, көч-дәр тия. Тирә-яктың матурлыгын ул объектив аша күрә һәм шул гүзәллекте халыкка фотолары ярдәмендә өләшә. Туган як илһамландыра. Авыл тормышын миңа фотога төшерү бик нык охшай. Авылдагы кешеләрне, авылдагы уйнаган балаларны, ошо фотолар аша ниндәйдер кимәлдә тарихты хакларга тиешмен дип уйлыйм инде. Илнурның пландарында киләсәктә үз фотостудияһын булдыру. Әле ул ретро фотоларга яңа гомер, яңа тарих бүләк итә. Яшь егет үз хыялдары менән дә бүлеште. Борынгы фотоларны кире фотога төшереп, әзрәк реставрация эшләп, шуларны яңадан сыгарту инде. Мәсәлән, шулай ук әсәйемнең элекке фотоларын төшереп, атайым, үземнең дә элекке фотоларны табып, нидән тарих бит инде. Әүдем егет бәйләнештә социаль селтәрендә һәвәскәр фотограф дигән башкорт төркемен дә булдырган. Унда һәләтле яшь фотографтар үз эшләре менән бүлешә ала. Мин үземдә бер дә профессиональ фотограф дип исәпләмәйм. Үземә баһаны мин беркайчан да үзем бирмәйм. Мин үзем күргән матурлыкты башкаларга күрсәтергә тырышам инде. Фотокадрдар ул вакыт машинаһы кебек тарихка кире кайтарып, хис-тойгыларны яңынан кисерергә, якты хатирәләрдә истә калдырырга ярдәм итә. Лилия Глеулина, Илнур Юмагылов, Өфө калаһы.